Мен қатынқы. Сәлем Зүбәржәт. Сақаруымды қабыл етіп келгенің үшін һиңа зур рәхмәт. Хәлдәрің нисек? Һаумыһығыҙ. Аллаға шөкөр һәйбәт, йүгереп килеп беткән һеҙҙең янға. Ярай, бик шатмын осрашыуыбыҙға, танышыуға. Күптән күҙәтәм һине. Һинең минең стористарымды ҡарағаныңды, ҡайберҙә яҙғандарыңды күреп ҡалам да, ҡыуанам. Ҡыҙыҡ, миңә ҡыҙык һәм интервью ҡараған кешеләргә лә ҡыҙыҡтыр. Бөгөнгө көндә уңған килен Зүбәржәт кем ул? Мына кешеләр менән үҙеңде таныштырһаң, кем дип таныштырыр? Нисек дип таныштырыр инең? Әйтер инем шайтып, мен уңған килен Зүбәржәт дип. Ни өсөн уңған килен тиһәләр, шунда исемен блог алып барам дип әйтер инем. Фуд-блог, тәмле блог, бешеренеү серҙәре менән төшөндөрәм дип. Ысын әйткәндә, уңған килен дип уйламағанда килеп сыҡты инде ул. Блог башларға идея килгәс, үҙемә юнәлешен һайлайым. Әйтәм, нимәне мин эшләй беләм тием инде, үҙ алдыма әйтәм. Бешерәм көндә, декретта ултырған һәр әсәй бешеренә инде ул, шуны әйтәм. Тегәм тием инде. Тегеү буйынса башҡорт телендә блог алып барыу ҡыйыныраҡ булыр дип уйланым. Ә үҙем башҡорт телендә алып барырға теләгәс, шунан уйлай баштаным. Ярай, әйҙә әле мин бешереү буйынса башлайым да, ниндәй исем һайлайым икән? Уңған бикә, оҫта ҡулдар, мин хатта теҙеп яҙып сыҡтым. Ҡағыҙ битенә теҙеп яҙып сыҡтым да исемдәрҙе. Шунан шоп итеп бер иртәнсәк иҫкә килеп төштө, уңған килен түгел дип. Үҙем кейәүҙәмен бит инде, уңған киленмен. Һәр хәлдә үҙем өсөн шулай итеп иҫәпләйем дигән, Аллаға шөкөр. Һәм уңған килен булыуҙан да бигерәк түгел, килен булыуҙан бигерәк түгел, шундай конкурс булғайны. 2017 йылда йәш килендәр араһында конкурс, кейәүҙә булған килендәр араһында иң уңған киленде билдәләйҙәр. Рус әйткәндә супер невестка. Мына шул конкурсты мин күреп ҡалғайным. Унан бер 3 йыл алда микән, ул ваҡытта үҙем кейәүҙә түгелмен. Ҡыҙҙарҙы күҙәтәм сәхнәнән, матур итеп һөйләйҙәр, үҙҙәрен таныштыралар, ҡәйнәләрен күрһәтәләр. Шан теләп ултырдым инде эстән генә, Алла бирһә, үҙем дә кейәүгә сыҡһам, ошо конкурста ҡатнашам. Шул уйымды уйланым да, ебәрҙем дә, оноттом. Кейәүгә сығып, бәпәй таптым һәм шунан таныштар араһында шул конкурс башлана тигәстәр, мен ихлас тиҙ генә заявка ебәрҙем. Ҡәйнәләр унда рекомендация яҙып бирәләр килендәренә. Ирҙәре рөхсәт итергә тейеш, бөтәһе лә шулай эшләнә инде. Унда күберәк мөслимә ҡатын-ҡыҙҙар ҡатнаша. Һәм әйтәм, әйҙә мин дә ҡатнашып ҡарайым әле. Бәхтияр улым бәләкәй генә әле, коляскала йөрөтәм тышта, үҙем сүрәләр ятнайым, унда сүрәләр ятларға ине, шунан хәдистәр һөйләргә, матур итеп үҙеңде таныштырырға һәм шайтып ҡатнаштым да. Барыһы ла үҙ алдына ғына булды ла, еңдем дә ҡуйҙым тип әйтәм инде. Шуға уңған килен дигән официаль статусым бар инде, йәнәһе лә, һәм шул исемде мына блог башлағанда иҫкә килеп төштөм, әйтәм, әйҙә шулай итеп ҡуяйым әле дип башланым да киттем. Тимәк, һинең официаль ҡағыҙың бар, анда Зүбәржәт уңған килен тип яҙылған. Әйе, супер невестка тип яҙылған. Әйе, Зүбәржәт үҙе уйлаған да, мин уңған килен тип яҙмаған, уның был статусын дәлилләп торған ҡағыҙы бар, белеп ҡуйығыҙ. Тимәк, һин башҡорт блогеры, башҡорт телендә блог алып бараһың. Подписчиктарың күпме хәҙер? Әлеге мәлдә 13 меңгә тулып килә, яйлап. Яйлап, бөртөкләп кенә йыйыла бит инде ул подписчиктар, үҙегеҙ белеп тораһығыҙ, һәр береһе ҡәҙерле. Шуға һәр береһен шулай яйлап ҡына йыйылып бара инде. Баштан башлағанда мына һалаһың тырышып, видео төшөрөп, бер көн төшөрәһең, икенсе көн монтировать итәһең, эшләй белмәйһең. Һалаһың да бер 60-лап просмотр, 100-ләп, иң күбендә әҙерәк теге обидно була торған рус әйткәндә. Күңелһеҙ ине әҙерәк. Шунан әйтәм, тимәк үҫешергә кәрәк, күберәк кеше күрһен. Әлбиттә, һинең әле үҙеңдең подписчиктарың, дуҫтарың ғына бит инде. Улар ғына ҡарай. Әйҙә күберәк күрһәтәйем тип, рекламалар алып, яйлап йыйыла башланы. Бына хәҙер ысын әйткәндә, подписчиктар үҙҙәре өйрәнеп киткән, улар берәй нәмә бешерә лә, уңған килендән тип һалалар. Яғни, мине һәр бер подписчигым үҙе рекламалай. Шуға күрә мин хатта ныҡ бирелеп китеп реклама алам, берәй ерҙә ҡатнашам тип нитеп бармайым инде. Үҙенән үҙе яйлап ҡына килә. Шул ритмға һалынды ла, хәҙер уйлайым, нисегерәк итеп киләсәктә лә үҫешергә тип. Әйтәләр бит инде, ныҡ итеп мотивироваться итеп көсөргән эш менән эшләнгән эш ҡыйыныраҡ бара. Әгәр ҙә еңеллек менән ҡарап, ярай, шулай булһын, мин ризамын тип эшләһәң, еңелерәк, рәхәтерәк килеп сыға тип инде. Тимәк, һин блогер ғына түгел,
видеограф һәм монтажер дип әйтергә була. Өйрәнергә туры килде. Әйе. Кем дигәндә реклама төшереп, видео төшереп, монтировать итеп эш башкара алаһың инде. Тагыла нимәләр эшләргә өйрәтте һине блог? Әле шул блогерлыкка нисек килеп еттем әле ул дип бер уйлап ултырдым да. Ул бит барыбер бөтен нәмә баласактан килә. Халына. Бөтен нәмә менә бер көн килдең дә, менә һин билдәлеге булып киттең, артист булып киттең, унда язучы булып киттең түгел. Менә баласагымда итләһәм, мин һәр вакыт сәхнәлә йөренем. Үзебезнең Баймактала, һәр вакыт конкурсларда. Менә шулай итеп йөреп өйрәнгәс, мин кеше алдында сыгыш яһарга куркмайм. Шул ук вакытта менә мәсәлән, элементар рәвештә сторис язарга куркманым. Иң баштан ук. Шуннан һоң үзем белемем буенча филолог бит инде, башкорт филологияһын беттем. Шуңа башкорт телендә, әдәби телдә матур итеп һөйләп шулай ук миңа кыенлык тудырмый. Менә шул бер нөктәнән килеп кушыла, икенче шайтып менә Мәрьям төзелә бит инде һәр бере. Шайтып төзелделәр. 2 ел элек шунда идея килеп туды. Менә мин инде 5 ел декретта ултырам. Хәзер декреттан сыгам инде официаль рәвештә 2 көндәнме, ничә көндән әле? 4 көндән. Һәм шунда идея килеп туды. Мен әйтәм, көндә өйдә ултырам. Өйдә ултырган әсәйләр улар гадәттә көндә бер нәмә бешереп карайлар. Уларга кызык, уларның күп әсәйләргә ул таныш тема. Мин шулай итеп көндә рецептлар карайм, иптәшемгә айтуга бешерәм, ул мактаган була инде. Шулай итеп бөтәһен дә төзем дә әйтәм, нимә эшләй алам әле ул мен дип. Шул бешеренүҙе башҡортса нимә эшләп үҙебеҙҙең аудиторияға еткермәҫкә дип уйланым да, менә бөтәһе лә килеп ҡушылды. Сторисҡа сыға башланым, яйлап ҡына башҡортса һөйләй башланым һәм шулай итеп үҙенән-үҙе китте лә барды. Аңлашылды. Һин һөйләгәндә рәхәт кенә һамаҡ. Менә шулай айтканда, булай айтканда килеп сыҡҡанда ҡуйған дип. Ҡыйынлыҡтар булдымы? Менә әгәр дә блогер булам дип әлеге мәлдә уйлаган кешеләргә нисек итеп башларға, нинди ҡыйынлыҡтар менән ҡаршыңа сыҡты, нимә аша үтергә тура килде? Әллә бөтәһе рәхәт кенә булды ла уйладым? Юҡ, әлбиттә, юҡ. Менә подписчиктар да яҙа. Хатта кәңәш һорап яҙалар. Мин дә блог башлағым килә, нимәнән башларға тип. Иң беренсе ҡурҡмаҫҡа. Менә мин һөйләй башлам да бөтөрмәнем бит. 2 йыл элек шул идея килгәйне. Тыуған көнөмдә. Ғәҙәттә ҙур идеялар тыуған көндә килә, мин шуны аңланым. Тыуған көнөмдә табала торт бешердем. Шоколадный торт, Медовик кеүек рецебы бешердем дә, шунда идея килде. Әйҙә шуны күрһәтмәҫкә. Һәм беләһегеҙме, ярты йыл мин шул идеяны үҙем менән йөрөттөм. Вынашып иттем, руса әйткәндә. Ярты йыл. Әйтәм, үҙемдең эстә нәмә эҙләйем, аҡлау эҙләйем. Минең бит яҡшы камерам юҡ, телефон төшөргән, минең штатив юҡ, минең микрофон юҡ, минең мин шул клеенка өҫтөнә һалып төшөрәйемме? Минең бит өйҙә табам матур түгел, посудам етмәй, балалар өйҙә шаулайҙар, мин нисек төшөрәм? Инде шул башта уйҙар өрөлдө лә өрөлдө. Шунан нисектер шулай сәбәп килеп сыҡты, телефонды яңырттым. Әйтәм, телефон яңыртҡас, тимәк, все, ваҡыт етте. Шайтып, иң теге, була бит селфи таяғы төшөрә торған, шул ғына өйҙә бар ине. Һәм беренсе рецептты төшөрөргә булдым, ул сырлы аш ине. Сырдан ашты яраталар, балаларын бешереп ҡарарға булдым. Теге селфи таяҡты ҡуяйым тигән ерҙән теге һынма. Ой, алаҡайым. Шам әйтәм, ярар, иртәгә төшөрөрмөн тинем дә барып ултырдым. Кәйфем төштө инде, мин бис әҙерләгәйнем өҫтәлгә теҙеп кенә. Шам әйтәм, яҡ, алай булмай. Миксерымдың коробкаһы бар. Шуны сығарҙым, ҡырыныраҡ итеп киҫтем дә, телефонды ҡуйҙым да, шайтып төшөрҙөм дә ҡуйҙым. Бына шулай итеп, тәүге рецепттар шулай рәүешле төшөрөлдө минең. Тимәк, бер ҡурҡыу ул һәр кемгә лә таныш, ул ят түгел. Ҡурҡыуҙы ҡабул итергә кәрәк, ул нормаль күренеш. Әгәр берәй идея булһа, уны йөрөтөргә лә ваҡыт кәрәк, мин шулай итеп уйлайым. Һәм башларға кәрәк. Менә кемдер әйтә, сәләмәт тормош алып барғым килә. Тейҙә тәмлекәстәрендә ашай, бөтәһендә ашай. Әмә һин көндә берәй бәләкәй генә аҙым эшләһәң, ҡасында булһа шул үҙеңдең маҡсатыңа барып ирешәһең. Менә шулай башлап киттем. Шунан булды уйҙар, теге яҡындар, туғандар, нәмә тип шул төшөрәһең тип әйтерләр тип тә, беҙ шулай өйрәнгәнбеҙ бит инде бәләкәйҙән. Кеше нимә тип әйтер, ата-әсәнең йөҙөнә ҡыҙыллыҡ килтермә тигән һымағыраҡ уйҙар беҙгә һалынған. Мин уйлайым инде, был теге уҡыған, аспирантура бөткән башым менән хәҙер шайтып нәмәшләй, төшөрә тип өндәшерҙәр тип әйт. Шайтып ундай уйҙар булды минең. Шан уйлайым, нимәгә ул миңә кешенең һүҙе әлеге лә? Ғүмер буйы кемдер кешенең һүҙе менән йәшәй, кемдер үҙен ала ла нисек теләй шулай йәшәй. Бәлки кеше аңлап етмәҫ баштан, бәлки төшөнөп етмәҫ.
Шунан шайтып шундай уйлар да булды. Әмма ләкин минең куркуым акланмады. Бер кем дә бөтенләй миңа ул әйтеп әйтмәде. Киресенчә, менә әле күрәм, подписчиктар районнардан апайлар язылган икән, төрле районнардан, хәтта башка илләрдән дә. Шул ук вакытта авылдашларым да мине виз карап баралар икән. Мин дә белмәй дә инем. Менә шуңа күрә куркмаска инде. Куркмаска, яйлап кына башларга. Әгәр үзеңдә ышаныс булса, аунан да бигрәк янһаң һин бер идея менән, ул һин төн йокламаң. Менә мин ниндәйрәк рецепттар төшерергә, нисегрәк кызыклы видеолар төшерергә, ниндәйрәк стористар халырга, нисек бәйләргә виз шай яна тургайным ултырып. Яна тургайным шул идеяман. Мин төшерәм дим дә, төшерә башлайм. Кискән иптәшем эштән кайта. Мәйтәп көтеп тур төшереп үтмәдем әле. Көтеп тур фотога төшермәдем әле. Ашамай тур. Тәмле макта. Наша әйтеп, теге дәртләндереп уларга ла, мине дәртләндерде итеп инде дип эшләнем инде. Һәм әлбиттә шундай бер идеяң янганда, тормыш иптәшеңдә һинең яклы булуы ул бик мөһим дип уйлыйм. Әгәр ул нимәгә ул буш менән булышма тә бәлки әдрәк кайфым төшерә. Ул мине шул нәмә һәрбер кәрәкмәгән идеямда хуплап тору миңа шулай ук этәргәс бирде. Эргәңдә әйдә килеп сыга булдырак дип торган кеше булса, үзе бер зур бәхет инде ул. Менә әйтәле, һин рецепттар халаһың бит инде. Кешеләр карайҙар, репост эшләйләр, бешерәләр, һиңә рәхмәт әйтәләр. Ә һиңә блогың файда үзеңә килтерәме? Канәгатьлектән башка нинди файда килтерә һиңә блогың үзеңә? Иң башта мин максат итеп куйгайным кешеләрде күбрәк хатын-кызларның бешерүгә гомумән карашын үзгәртергә. Менә без күбебез кабул итәбез рутинны дип. Көндәлек рутина, көндә бешерергә кирәк. Буныһын тегенеһен ул теге бөтенләй ям тапмай. Хатын-кыз хатта урыс әйткәндә каторга кебек бәлки кабул итәләр кайһы берәүләр. Менә шул эшкә безнең көндәлек бурысыбызга икенче караш тудыру максаты иде минең. Шул хатын-кызлар ашу бүлмәһендә йөрүләрен яратһындар, төрләндереп бешерһендәр. Менә шул максатым тәү максат булды. Шул максатка ирешкәндән һуң мин уже уйлай башланым. Әгәр мин шул блогыма үземне көсемде халам икән, вакытымды халам икән, финансларымды халам икән барыбер, димәк, унан кире явап булырга тиеш. Була торгайны шундай вакыт, этап булды. Подписчиктарымда һорай торгайным. Һезгә була эше кәрәкме ул? Лайктар ибәрегез, реакция ибәрегез дип, һезгә кыен түгел, ә миңа приятно дип урыс әйткән эшеп яза торгайным инде. Һәм шуннан һуң миңа әйтә башланнар. Һин реклама эшлә блогта. Күп блогерлар шуны акча эшләйләр бит инде. Үзләренең блогтарын үстереп акча эшләйләр. Шулай яйлап рекламаларга күсеп киттек инде. Мин әйтмәйм, һәр вакыт реклама гына юнәлтелгән. Минең блог ул минең бәләкәй банк, минең отдушина, рус әйткәндә. Мин шай үземә ял табам, үземнең күңелемне тынычландырам дип әйтәм. Тәү максат мин шул иҗади реализация дип кабул итәм. Аксага килеп торһа, миңа шулай һәйбәт, но тотышлай шудан гына барыһыла тора дип әйтә алмайым барыбер. Ну, канәгатьмен башкаларга реклама эшләгәндә лә әйтәк, шулай бартер буенча ла бит инде, хатта һәйбәт тә инде барыбер. Хәзер мин менә әлеге моментта ниндидер этап был блогта менә һәүтемсә генә алып барам инде, теге идеяларыма нык янган этап үтте. Бәлки киләһе берәй этапка аяк басырга вакыт иткәндер дип үзем өчен шулай уйлап йөрим әле. Төрле идеялар башта, шуларда шулай ук уйлап, эшкәртеп йөргән вакыт. Мин һине тыңлап утырам да, кем дигәндә, бәлки миңа кызык булыр ине. Нисек итеп һин төшерәң менә видеоларда? Камераңды кайтырга куяң, кайһы мәлдә, нисек итеп звукты яздыраһың, кайда нинди программалар монтировать итәң? Менә шул дәресләрдә миңа кызык булыр ине карарга. Рецептларда бәлки бер теге гайд рецепты була инде, башкортча язылган. Шундай магазинда хатла, шуны алып, шулай итеп бешергән бәлки гайд һәммә нәмә булһа, например, мин алыр идем, миңа кызык булыр ине. Зынапта менә һинең менән очрашу була дигән бер танышым миңа әйтте. Миңа мәсәлән, мин шул типтә ашарга бешерергә нитергә диванам. Әгәр дә бер теге конструктор һәммәк яһәт кенә әзерләп нитеп халып куйдың да икән ди. Шуны куштың да яһәт кенә тамак килде дә сыкты. Дөресен әйткәндә, менә мин 10 ел кияүдәмен. Тәүге 5 елында ой нимәләр генә бешермәй торган мәлләмәләр, торттар бешерергә өйрәндем инде, фотлар, альбом создавать дип халам тегеләй булай. 10 ел үтүгә юандым бит.
бір гастроль гречка пішірең да ярайды теге о гречка деген тамақ О, бүгін гречка. бүгін гречка деп қуанып текерле деген тамақ мына теге бешеренерге дәртлендіріп тұрған кіші болу оны бик нык керек несі кетіп блог башларға несі кетіп аудиторияны ейерға менің ойлауымша сенің башыңда мына шуны кешегә өйрәтерлек еткерерлек материал күп бәлки теге бір направление етіп үдәгән етіп алырың системалаштырып потому что мен біләм мына менің үдемдең 1700 ме шул подписчик 1600 ме шул уже несеме ел алып барам мен блогты теге ихасап блогермын деп алып бармаймын мына просто күңелем өчен алып барам ә сен уже 10 меңдән ашу арткан бит инде кешеләрең демәк сен кешенең игътибарын ялып итеп тута беләһең ул да бит мына кемгәлер кому-то это недоступно а это у тебя уже есть ну я считаю что это здорово рахмәт ну була шундай вакыттар әле беләңме бөтенләй сторисқа сыққа келмеген вақыт була бөтенләй телефоныңды хундырып халғы келген була вақыттар бигрәк тә теге нык выкладывать итәң рус әйткәндә күп итеп стористар халһаң төшерһәң шул вакытта барбыр энергияла китә бит инде ул шул вакытта икенче генә хоп ятаһың бер мәлә эшләгәле килмәй бешергәле килмәй шул бер тава гречка бешерәң дә каравыйдай да бөтәбеҙ ашайбыз иртәнге ашҡала каравыйдай киске ашҡала дигәндәй иптәшем аптырамай инде ул өйрәнеп бара шикелле була шундай вакыттар һәм ул нормаль ул кеше һәр вакыт теге на позитиве дәртләнеп ракета һымак алда йөрөй алмай ул арый да ала ул хәлле булмаган вакыты була идеялары булмаган вакыты була ул нормаль ял кәрәк кешегә менә мин шул баштан теге үҙемә шуны рөхсәт итмәй торгайным менә бәләкәйдән шулай арыһам да теге кеше нык араһа хәле бетә ул ауырый башлай ауырган вакытта кеше шул сигналларны аңламай димәк ул юкка бирелмәй бит инде шу ауырыһам да юк мин ауырмаска тиешмен дип теге температураны күтәргән барыбер торып эшләй торган хәзер алай түгел барыбер теге яшь үтә килә акыл килә бит инде менә хәзер без шундай яшьтәбез әле 33 яшь миңа һәм уйлыйм да зәңгәр күзлектәр кигән вакыттар үткән ул патлык әле кермәгән шулай да тормышка аяк караш менән карайым барыбыр Аллаһ шөкер дип әйтергә генә кала инде бүгенге көндә нинди максат менән нинди идеялар менән янып яшәйһең кайһы якка карай юл тоттың бүгенге көндә мин моны һуңгы ай дәврендә даже үземдә уйлайм да бер нидә торган һымак перекресток башка әйтеп була перекресток булды юл киҫешме юл киҫелешендә мин үземдә юл киҫелешендә торган кеүек тоямын бердән минең декретым алагына етте элекке эшемдән мин гариза язып киттем хәзер мин алда бер яклап менә тормышка исә караң бит инде бөтен юлда арасык кайда барһам да барып терәлә алам дип уйлыйм икенче яктан кайда гына барайым икән дип менә мин үзем үлсәүдәр йондызлыгым буенча шундый менән әле ыдалап йөргән вакытым инде уйланып шул ук вакытта блогымда уйлайм да әле көндәлек ошо тормышты күрһәтеп барудан икенче бер этапка күсүгә кирәктер дим ябай гына рецепттар төшерүдән сыгыр кирәк дип уйлай башланым үзем өчен бар инде ул бер идея нисек килеп сыгыр именно бер тапшыруу итеп безнең телевидениене шулай алып барырга менә элек тәмле тапшыруу була торган мен яратып карай торган менә тәмле форматында гына түгел менә безнең минең бит инде юнәлешебез бар башкорт милли ризыктарын популярлаштыру безнең яшьләр белмәй аны нисек эшләнгәнен шул кызыл ирмсек менә күп резонанс тудырыр шул рецепт менә шундай онытылып барган борынгы рецептларда мәсәлән шул районнарга барып инәйләрдән, апайдардан яздырып, технологияны күрһәтеп, менә фондта һаклап калсаң үзе бер бит. Әлбәттә аны үзеңә дә барып төшереп йөрергә мөмкин. YouTube'та минең каналым бар иде. Әле аны оныттым инде бермәл. Шәй төшереп халып, нашул идеям бар инде. Теге үзеңдән генә белгәнеңне күрһәтергә түгел, башка апайдарга, хуҗабикәләргә, уңган килендәргә йыелып, шундайрак форматта алып барырга идея бар инде. Мин хәзер һиңә бер сер һөйләйем. Безнең менә Ултыра Батырхан дигән егет ул мына шундай
передачалар төшерергә грант отып кайтты. Оның камераһы, техникаһы бар. Кем нимә һөйләсәк, кем нимә эшләсәк, ул әле белмәй. Вы можете заколабиться, сделать коллаборацию. Уңган килен Зөбәрҗәт һәм Батырхан Хәмидуллин. Тагы бер бизнес идея дигән һәм бергәләшеп йөреп, эшләп, һиңәле башлангыз Батырханга теге отчет өчен эшләп, материал. Уга кем дигәндә 10 фильм төшерергә тиеш. Шуга уйлагыз, һөйләшегез дигән, бәлки моны бушка гына түгелдер, осрашу, сынапта моны кызык теге әйтәләр бит инде, бер урында булган кешеләрнең уйлары бер тирәлә йөри дип. Бере уйлаган нәмәне икенче кеше тотып алып, реализовать итә ала дип. Бәлки моны шул моменттарда. Бәлки. Бигрәк кызык килеп сыкты әле ул. Ярый, шатмы ату һин ниндидер моны бер баскычтан икенче баскычка күтәрелергә йөргән вакытың инде. Әйе. Ул вакытта кыен ул. Теге кыен ысынмаган әһендә, әмма шул юлда үтәргә кирәк. Гел бер урында тапанып торырга кирәкме? Һин тапанып торып, аска төшүп китүең дә бар, бөтенләй онытылып китүең дә бар. Кеше һәр вакыт алга атларга тиеш, үсеш юлында булырга тиеш. Мин дә инде бул блокта алып баруыма ел ярым булды. Ел ярым. Әйе, ел ярым булды. Яйлап шул алга атларга кирәк инде барыбер. Теге, беләһегезме нимә? Идеялар күп ул. Куркуу, оялуу, барыбер безнең канда шул нык халынган. Шуны йырып сыгу безгә кыен. Аны йырып сыгыр өчен бит үз өстеңдә эшләргә кирәк. Мин шуга башка блогерларда күзәтәм. Бигрәк тә яратам үз өстәрендә эшләргә тырышкан блогерларны. Уларның үсеше күренеп тора. Менә нисек башлагандар һәм әлеге мәлдә нинди кимелделәр, мен шуларны бик күзәтергә яратам. Инстаграмда опрос оештыргайнык, Башкортстанда яшәгән катын-кызлар арасында кемдер мисал булып тора, кемгә карап фәтханагыз, кемгә карап дәртләнәгез дип. Һәм шул опросникта һинең исемеңдә яздылар. Менә уңган килен Зөбәрҗәт безнең өчен мисал дип. Менә снапта ул бит инде уйлап теге баягы шаярту хамак булһала, уңган килен это слово триггер. Потому что уңган килен булу теләге кияүгә сыккан һәр бер катын-кызга бардыр дип уйлыйм. Кемдер булдыра, кемдер әй булманы инде, уңган килен булманы инде дип әйтә. Һин исемең әйтеп тора бит инде, мин уңган килен дип. Менә шуның турында ничек уйлыйм? Һин катын-кызлар өчен мисалсың. Нинди тойгылар? Ул зур яуаплылык. Ул зур яуаплылык әлбәттә. Һәр катын-кыз ул гүзәл ул барыбер. Һәр кем мисал булып тора барыбер. Теге әлбәттә без интернет аша үзебезне күрһәткәс, тормышыбызны шулай мисал итеп кабул итәләр. Мин аны хуплайм, рәхмәт әлбәттә бөтәһенә дә. Шулай да һәр катын-кыз ул мисал минең өчен. Һәр подписчигым мисал. Һәр кем аралаша килә, мин аларның теге тормышларында һөйләп ташлайдар, кәңәш сорайдар. Миннән олы апайлар кәңәш сорап язгандары бар. Теге дин күзлегеннән дә сорайдар, дин юлында булгасмын. Мин әзрәк каушап калган вакытым була, ничә миннән сорайдар икән яшь кешенән дип. Шул үземсә шулай уйлайм дип әйтәм дә, ул әлбәттә яуаплылык менә мин шулай мисал итеп күрәләр икән. Теге бәләкәйдән шулай халынган бит инде ата-әсәй теге йөзенә тап төшермә дигән кебек, подписчикларын йөзенә тап төшермәскә дип. Һәр вакыт, һәр хәлдә кеше булып калырга инде, һәйбәт кеше булып калырга, теге иреләнмәскә, һаваланмаска, акмулла әйтмешләй, һәр вакыт кеше булып калырга. Һәм тормышта төрле этаптар була ул. Минең дә төрле этаптарым булды. Теге үргә күтәрелгән вакытларда, килеп төшкән вакытларда улар буласак, шуга кеше булып калһаң, һин мисал булып торуң да кирәкми хәтта. Димәк, һинең подписчикларың арасында моны кешеләр һине мисал итеп карагас, бешеренеп кенә, уңган килен генә булып түгел, һинең менә үзеңнең исеңдә йөрткән максатың, үсешүең, ары китүең, күптәргә лә этәргез күз булып торыр дип уйлайм. Мин дә ышанам шуга. Мин дә ышанам.
Мына шундай бер кызык нәмә бар. Блогерларда карайһың да, үзеңде барыбер сагыштыраһың. Ничек тиһәң дә барыбер үзеңде сагыштырырга ярамай тиһәләр дә барыбер сагыштыраһың. Мына уйлап караһың, һин әсәй кеше бит инде, декреттаһың, тамак бешерәһең. Мына бешерәһең да, видео төшереп һалаһың да, һинең 13,000 подписчигың реклама эшләп, акча эшләһең әйтәһең, караң да. Ну мына минем дә балам бар, минем дә кияүдәмен, минем дә көн-төн тамак бешерәм. Ничек мына уныкы килеп сыкты, ничек минеке килеп сыкманы, например, да? Ничек, ни эшләп һин булдырдың? Сөнки мин туктамадым. Сөнки мин башланым һәм туктамадым. Менә шулай дөресрәк була. Башлап китүе иң кыены, унан да кыенрагы туктамаска. Күп кенә вакытта барыр ул миндә бар ул, һәм кешеләрдә лә бар. Бер әйнәмәне башлайдар да, сак кына беренче кыенлыктар килеп сыгу, мен ярай инде, булманы. Кул һелтәй дә куялар. Менә иң төп принцип мин шулда дип уйлыйм, башларга һәм туктамаска. Теге даруга асилет идущий тидер бит әле. Шуга юлыңда һәр вакыт атлап барһаң, үсешәң, ул бар үзеннән үзе китәсәк. Бәлки ул һинең теге тормыштагы юлың да булмагандыр, әмма шул юл һине кәрәкле юлга алып барып сыгасак. Менә бәлки футблогер булу минем тормышымдагы төп юлым да түгелдер, әмма бәлки шул юл аша мин үземнең призваниемә барып та сыгырмын. Чөнки менә бүгенге яшькә итеп мин күбрәген укыным инде, шуннан гаилә корып, балаларга үземнең бөтен вакытымды бүлдем һәм менә җәмгыятьтә үземдә әле тапкан кешене дип һанамайм үземде. Барыбер. Үземнең һөнәрем буенча эшләрменме яки бөтенләй башка юнәлештә табармынмы дигән эзләнү юлындамын. Менә ошо юлдан әле китеп барам, ошо юл алып сыгыра әле мине кәрәкле юлга. Алла бирһә. Аңлашылды. Димәк, һин курыкмай беренче адым эшләп башланың. Әйе, һәм дәвам иттем. Көндә менә теге вакыт 1 ел булганда блогка мин исәпләп утырган мисә рецепт алгайным. Унда яңлышмаһам 102 рецепт йылган. Мына уйлап караң, ул күп бит, ул бер китаплык рецепт. Тик бит аны көндә алманым. Көн аша, кайлан аднаһына бер, әмма теге баягы бәләкәй адымдар маша йылып киткән. Әле караганым 290 пост инеме, менә яңлышмаһам. Ул һәрбер рецепт түгел, әмма шулай да йылган дигән аңлата. Шуга бәләкәй адымдар ма шулай китә, ул башларга гына кирәк. Күз алдыңа килтер. Һин бүтән булган кешелек алдына сыгып басып, һүз тота алаһың. Һинең 5 минут вакытың бар. Нимә әйтерең, нинди фикереңде yetkirергә теләйһең? Төп фикерең хәзер шуны ошо камерага карап, туп-туры әйтә алаһың. Без бу дөньяла бер генә тапкыр яшәйбез. Безнең башкаса шансыбыз юк. Бер тапкыр яралтылганбыз Алла Тәгалә тарафыннан һәм бер тапкыр гына яшәйбез. Шуңа күрә был тормыштың кадерен белеп, нимә теләйһең, бүтән булган теләктәреңә, максаттарыңа, бүтән булган хыялдарыңа тугры калып, шунда ынтылырга кирәк. Килеп сыга, килеп сыкмай, уныһы мөһим түгел. Башларга, эшләп карарга, икенчесенә тотынырга. Менә мин әлеге көндә шул төп идея дип уйлыйм. Тормыш берәү генә, ул матур. Тормыштың ямен күреп яшәргә кирәк, куанып яшәргә кирәк. Куанып яшәгәндә юлдар үзләреннән үзе асыла. Әгәр һәр вакыт был да насар, дәүләт насар, хөкүмәт насар дип бөтенләй насарлык эзләп утырсаң, тормыш алга бармай. Бер генә тапкыр бирелгән тормышты лайыклы итеп яшәргә кирәк. Ә менә шул лайыклы тормышта һезгә терәк булып торысы иң мөһиме ул әлбәттә гаилә. Үзеңнең гаиләң, үзең булдырган гаиләң, балаларың, менә шул иң мөһим кыйммәтләрне иргәнгә куеп, шулар белән бергә җитәкләшеп, алга барганда бөтен максаттарга ирешеп була. Карьера, җәмгыятьтәге ниндәйдер урын, вазифа дип сапмаска, уларда буласак, әмма шул үз тормышыңның кадерен аңлап, рәхмәтле булып яшәһәң һәм иргәңдә ныклы терәк булып торган гаиләң булганда, тормышта бөтәһе буласак. Для кого-то основная ценность – это быть реализованной в обществе, для кого-то творчество, для кого-то свобода. Получается, для тебя основная твоя ценность – это семья. Гаилә шул ук вакытта бер вакытта ла теге туктап калмаска. Бер вакыт бер психолог семинарда һорагайны: "Что для тебя есть смерть?" Нима ул үлем һинең өчен? Үлдем дип һанайһың үзеңде дип. Кемдер әйтте, гаиләһез торып калһам, балаларһыз торып калһам, кемдер әйтте, эшһез торып калһам. Ә мин шунда җавап бирдем, нык хәтерләйм, әгәр мин үсешү юлымдан туктахам дип. Менә шул үсешү юлымда мин нисектер
Ул беренчел кыйммәт түгел, әмма шулай да ул мөһим минең өчен. Әлеге мәлдә мин күбрәк теге әсәй булгас, декретта утыргас, шул гаилә әлбиттә минең өчен мөһим, но шулар белән берлектә үсеш юлында булырга инде. Кешеләр менән гаиләң белән бергә. Әйе. Ниндәйдер бер теге үсешкә барганда бүрүдең атларга түгел инде, үзең менән бергә ияртеп барырга дип инде. Чөнки менә бала тәрбиянә әгәр кайтып карасак, уга менә булай эшлә, тегел әйтмә, булай дип өйрәтергә кирәкми бит ул. Үзеңне тәрбияләһәң, бала весь сине кабатлай да йөри. Бөтен нәмәне кабатлай. Хатта нисек итеп һөйләшүеңә хәтле. Шуңа күрә һин әгәр үсеш юлындасың икән, димәк һин генә түгел, һине уратып алган бөтен гаиләң дә, балаларың да шулай ук үсеш юлында буласак. Менә катын-кыз бәхетле булһа, эргә-тирәһендә бөтен булган кешеле, бөтен булган нәмәле бәхетле була дигән төшенсә менән килешәһеңме? Бәлки катын-кызы уратып алган мөхит шулай бәхетле булалар. Бөтәһеле бәхетле була дип аңлап йитмәйм барыбер. Улай түгелдер ул. Катын-кыз әгәр үзен бәхетле итеп тоя икән, һәм үзе хакында онытмай икән, не жертвует собой, руса әйткәндә, ул вакытта уның мөхите әлбиттә куанып яшәячәк инде. Теге наполненный булгас, катын-кыз тулы булһа, үзенең шул йылылыгын, гармониян башкаларга өләшә бит инде. Ул үзенең тирәндә шундай атмосфераны булдыра. Ул башкалар бәхетле булырга тиеш дигәнде аңлатмай, шул атмосфера үзеннән үзе бәхетле була. Кемдер теләй шул атмосферага кушылып китә ала, кем теләмәй, әлбиттә кушылмай. Һәркемнең үз юлы, әмма катын-кызның бәхетле булуы тирә-юньдәге тормышты бәхетле итә. Мин шулай дип уйлыйм. Уйдар, хыялдарга килгәндә 10 елдан һуң уңган килен Зөбәрҗәт кем ул? Кайда? Эргәләрендә кемдәре бар? Нимә менән шөгыльләнә? Нисек итеп уйлайһың? Киләсәккә пландар корам, ядам, хатта кайһыларын. Мин уйлайм 10 елдан һуң, миңа алыра 43 яшь булып китә бит. Мин үземдә һау сәламәт, актив, тормышта үз урынын тапкан, үз юнәлешен тапкан, үзенең призваниеһын тапкан, русча әйткәндә, катын-кыз итеп күрәм. Алла бирһә, насип булһа 3 бала әсәһе булырмын, әлегә бәпәйләрем 2. Һәр хәлдә һөйөкле катын, кадерле әсә итеп күрәм. Беренче сиратта мин ул вакытта, менә 10 елдан үземде шәхес буларак итеп күрергә теләйм һәм шунда итеп күрәм. Менә әлеге һүзләремә әйткәндә, уңган килен Зөбәрҗәт калырмы, юкмы, блогерлык яһәттән инде мин әлегә белмәйм. Вакыт күрәтер, Алла Тәгалә нисек насип иткәндер. Әмма мин үземдә өлгергән шәхес итеп күрәм. Чөнки ул менә шундай өлгереп еткән яшь бит инде. Вакыт шул дәрәҗәгә өлгәшермен дип тырышам. Өлгәшермен дип ышанам. Аңлашылды. Ярый, хыялдарың тормышка ашсын. Амин. Теләкләрең кабул булһын. Миңа шуны теләйм. Һәм бер бәләкәй генә блиц опрос. Бәхет ул Гаилә. Катын-кызга Матур булыр кирәк. Хыялдар тормышка ашсын өчен Тырышыр кирәк. Акса ул Менә мин аксага тигәндә һәр вакыт башында ней капыл гына итә алмайм. Акса темаһын гомумән эшләргә. Акса. Деньги это? Деньги это мөлкәт. Имущество. Имущество. Минең илһамым Китаптар укыганда мин илһамланам. Китап. Минең илһамым китап. Аңлашылды. Нимә өчен бу блиц опрос кирәк? Безнең ысын барлыкты, мөхитте, безнең тормыш, безнең яшәеште, безнең уйдар, безнең аң билдәләй бит инде. Менә нимә менән бәхет ассоциировать итә, нимә менән акса ассоциировать итә, нимә менән катын-кызның теге булмышы ассоциировать итә, нисек ул шулай килеп сыга. Бөтен дә асып ала кеше. Менә димәк, һин катын-кыз матур булырга тиеш дип уйлайһың. Акса ул һинең өчен мөлкәт. Менә кемгәлер акса ул энергия, акса ул самореализация. Менә миңа бик нык кызык, чөнки менә шул капыл итеп һорап бергәндә кешенең сын үзенең уйлаган, менә основные корневые установки, вот они как раз таки всплывают на поверхность. Һинең җавапларыңдан мин күреп торам, һин исламда үсеш юлыңдаһың. Бик нык кызык.
уңыштар һиңә. Мин уйлайым, бернисә, бәлки киләһе елда, бернисә елдан осрашып тагы ла шул һорауларны бирһәм, бөтенләй икенче төрле итеп җавап бирәсәкһең. Әйе. Шулай. Һәм менә минең өсөн моя ценность основная творчество. Миңа ижад итәргә кирәк. Нисек булһа, һүрәт төшереп булһа, һүз һөйләп булһа, язып булһа, тыңлап булһа дигән һәм минең өсөн ижад ул минең иң зур кыйммәтем. Безнең кадерле интервью караучыларга без хәзер бәләкәй генә бүләк эшләячәкбез. Интервьюны карап, һорауларыгызны биреп, кызыклы комментарийлар калдырыгыз. Һәм шу комментарий язган кешеләр арасында без шул бүләкте уйнатасакбыз. Хәзер без һинең менән ижад белән шөгыльләнәсәкбез. Әйдәгез. Менә ак дәфтәр бите һәм ак кына футболка. Нимә язһаң да, нимә төшерһәң дә була. Бу бүләк. Ярар. Мин тормыш матур дип язгым килә. Чөнки бисмилла. Чөнки бу дөньяда без бер генә тапкыр яшәйбез. Һәм бу дөньяда яшәгәндә куанып яшәргә кирәк. Һин был тормыштың бер биҙәге. Тормыш матур, чөнки һин бар. Дип әйтә алам мин бүген. Рәхмәт Алия. Интервьюга килгәнең өчен зур рәхмәт. Бик нык кызыклы әңгәмә булды. Һинең юлыңда үҙең һамак ихлас күңелле, асыҡ йөҙлө, матур фекерле кешеләр осрап торһандар. Амин. Әйе, бергәләшеп эшләрлек эштәрегеҙ булһын, килеп сығып торһын. Алла ярдәме менән әйдә үрҙәргә үрлә. Һин һоҡланғыс кеше, ысынлап та күптәр өсөн өлгө булырлыҡ, миҫал булырлыҡ кеше. Һоҡланам һинең менән. Рәхмәт. Уңыштар. Рәхмәт үрәтем. Һин был донъяның биҙәге һәм һиңә бәләкәй генә бүләк. Рәхмәт. Ҙур Ҙур рәхмәт. рәхмәт. Һеҙҙең алайырһа проект ҡала, тик уңыштар теләйем, хәйерле юлдары асылып, кәрәкле кешеләре килеп, һәм иң мөһиме әйтергә теләгән фекерҙе ишетеүселәр күберәк булһын. Әйе, амин, Алла шулай булһын. Әйе. Ҡараусыларға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.